Xeyirli irte Tory efirda Tatarstan yanılıqları studiyada min İdil Qiyamov bizning bugungi шығарылышта. Şollu şəhərinin köp qatlı тұрaq yurtunda gaz şartladı vaqiğa ornundan maxsus reportaj. Qaharman tuğan жерінде жерленді. Qaybish rayonu Burunduq avulunda Vatan soğuşunda xəbərsiz yoğalğan Əbrər Cələliyevni iske aldılar. Шығарылышны фажиғалы xəbərdən başlayırız. Кеше Şolluдағы bir тұрaq yurtның 4-ші qatında gaz şartlап yurtның birilişi жимірілді. Фажиға орнына барлық ашығыш ярдәм күрсәту хезмәтләре вәкилләре оператив килде. Кулланучыларның иминлеге һәм сәламәтлеге таләпләренә җавап бирми торган эшләрне башкару яки хезмәтләр күрсәту мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Тикшерүне республика прокуратурасы да үткәрә. Генератор, давай сюда сперва. Төзелеш җиһазлары комплектын ашыгыч рәвештә 5 катлы йортның түбәсенә күтәрәләр. Төнгә 10-нчы рейс инде. Генератор и освещение. Остальное уже там. Коткаручыларга хәрабәләрне төн буена җыярга туры килгән. Иң истәге 2 кат нык җимерелгән. Үзәк 4-нче катта. Бу 70 яшьлек пенсионерның фатиры. Кайбер мәгълүматларга караганда наркология диспансерында исәптә торган. Аны да хәрабәләр арасыннан табып алганнар. Хәле бик авыр булган. Кеше шартлауны күрше йортларда яшәүчеләр дә ишеткән. Йортларның шулай кайбер машиналарның да тәрәзә пыяллары ватылган. Сижу дома и получается издается хлопок. Я сейчас подумал, это было из мусорки, возможно. Ну, может, дети играются. Думали, гром какой-то. В 28-м комплексе слышали. Ну, в общем, как бы, ужасно, это страшно. Мы живем на 8-м этаже. Когда это взорвалось, у нас стекла задебрежали даже там. Бетон плитасыннан 22 яшьлек Аделинаны тартып чыгарганнар. Ул күршедәге 4-нче катта яшәгән. Клиник үлем кичергән. Ә соңрак шәһәр хастаханәсендә гомер әзелгән. Очень сильно кричали, даже плакали дети. Из-под обломков. Под обломков, да. Просто словами не передать это. Тагын 3 зыян күрүчегә ашыгыч ярдәм күрсәтелгән. 2 ребенка, 2 взрослых. Одному ребенку 2004 года состояние стабильное, взрослого 51 года рождения состояние тяжелое, с 50% ожогов поверхности тела. Якынча мәгълүматларга караганда, газ җиһазларын дөрес эксплуатацияләмәү сәбәпле шартлау булган. У городских служб уже есть, к сожалению, печальный опыт проведения таких аварийно-спасательных работ, размещение людей, организации горячего питания. Фаҗига булган урынга премьер-министр Алексей Песошин, сәламәтлек саклау министры Марат Садыков килде. Зыян килгән кешеләрнең хәлен белештеләр. Йорт янында оператив штаб җәелдерелде. Республика тикшерү комитеты җинаять эшен күзәтте. Татарстан прокуратурасы да үз тикшерүләрен башлады. Надзорное ведомство проверит соблюдение требований безопасности при эксплуатации и обслуживании газового оборудования и даст правовую оценку. Оператив тикшерүләр шулай ук эттәр ярдәмендә кинологлар карау үткәргәч, йорт җимерелү куркынычы юк дигән нәтиҗәгә киленде. Тик җимерек подъездардагы фатирларга кешеләрне әлегә кертмиләр. Вещи, что сейчас забрали, что ли как? Вот что с собой было, то и взяли. Сильно пострадала квартира? У нас стекла выбиты. Гадәттән тыш хәлләр буенча комиссия утырышыннан соң төзек подъезддарда яшәүчеләргә фатирларына кайтырга рөхсәт ителде. Йорт барлык коммуникацияләргә таштырылды. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Илсур Вәлиуллин, Татарстан яңалыклары, Шаллы. Шоллыдагы шартлаудан соң Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы кайнар линия ачты. Телефон номеры хәзер экранда күрсәтелгән. Хәзер башка темаларга күчәбез. Икътисадта алгарыш күзәтелә. 9 ай нәтиҗәләре өмет уята. Шулай да пандемия үзен сиздерә. Аны җиңелчә кичерү өчен зур запаслар кирәк. Хөкүмәт йортында финанс, казначылык һәм салым органнары вәкилләре катнашындагы киңәшмәдә шулар хакында сүз барды. Татарстан икътисады ковид кризисынан котлау алды, әмма пандемия дәвам итә. Бу яңа финанс проблемаларын тудыра. Шуңа күрә финанс хәлен тотрыклы итү мөһим. Бу юнәлештә күп кенә эш башкарылган инде. Татарстан икътисады моделінің нәтиҗәлелеген күрсәтә.
9 айда тулайым төбәк продукты үсеше 2020 елның шул ук чорына карата 3% тәшкил иткән. Сәнәгать җитештерү индексы 5%, төзелеш тармагында үсеш 4% диярлек, ваклап сатуда 8% ярым. Бюджетның үз керемнәре 232 миллиард ярым сум чамасы. Положительная экономическая динамика не должна нас успокаивать. Важно помнить, что мы по-прежнему работаем в условиях пандемии. С учетом того, что с 30 по 7 президентом страны объявлен локдаун. И ситуация, она достаточно напряженная. Нельзя надеяться на лучшее, мы должны формировать запас прочности. 2022 елга республика бюджеты 11 миллиард сум дефицит белән формалаштырылган. Бу акчаларны хәзер үк табарга кирәк. Башка вариантлар юк. Әлегә энергия ресурсларына бәяләр югары. Татарстан казнасына салым керемнәрен арттыру өчен эшлиләр. Нефть химиясеннән керемнәр 2 тапкыр арткан. Шулай ук үсеш зонасында башка төп салымнар да бар. Шуңа күрә 2021 елда республикада беренче тапкыр салым түләүләре 1 триллион сумнан артып китә. Агымдагы елда керемнәрнең сизелерлек артуы Татарстанга салым керемнәре күләме буенча Идел буе федераль округында лидерлекне тагын да ныгытырга мөмкинлек бирде. Шул вакытта пандемия салымнарның кермә куркынычын арттырды. Өстәвенә коронавируска каршы көрәш бик зур чыганакларын таләп итә. Безнең төп максат түләүләрнең максималь динамикасын саклап калу. Салым бурычларын вакытында түләттерүгә ирешү дә мөһим. 1 октябрьгә физик затларның әҗәте 1 миллиард 800 миллион сум. Тулайым алганда 9 ай нәтиҗәләре белән Татарстан президенты канәгать булуын белдерде. Контрольлек итүче һәм көч структуралары эшен мактады. Салымнар түләмәгән өчен 3 миллиард 836 миллион сумлык 32 җинаять эше кузгатылган. Шул ук вакытта акча белән бюджетны тулыландырганнар инде. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Татарстан яңалыклары. Мәктәп укучыларына бер тапкыр бирелә торган түләү өчен гаризалар кабул итү 31 октябрьдә тәмамлана. Бу хакта Россия Пенсия фондының Татарстан буенча бүлеге матбугат хезмәте хәбәр итте. Түләү 6дан алып 18 яшькә кадәр балалары булган гаиләләргә бирелә. Бер тапкыр бирелә торган пособие 10 мең сум тора. Шулай ук түләү 18-23 яшьлек инвалид һәм сәламәтлек буенча мөмкинлекләре чикле булган укучы кешеләргә дә бирелә. Балалар, аларның әти-әниләре, опекуннар яки попечительләр Россия гражданлыгына ия булырга ил территориясендә яшәргә тиеш. Тулырак мәгълүмат Пенсия фонды сайтында. Сугыш кайтавазы кабатланып тора. 79 елдан соң лейтенант Әбрәл Җәләлиев җәсәде туган авылына алып кайтып җирләнде. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Тыныш күк йөзендә мылтык аткан тавыш сискәндереп җибәрә. Солдатларны җирләгәндә гадәткә кергән гамәл. Авылдашлар өчен бу хәбәр бер яктан шатлыклы, икенче яктан кайгылы. Әйтерсең, ул көн яңадан кабатланды. Каршы алучыларның күзләрендә яшь. Ул яшьтә һәлак булучыны кызгану ачысы да, табылу шатлыгы да чагыла. Давно уже работаем в том районе. Без ул районда күптәннән эшлибез инде. Юлга артында эшлидек. Документларны укып чыккач, 146-нчы ату дивизиясенең тарихын белгәч, шул якларын тикшерә башладык. 13 июльдә Сухосерьино авылы янында пулеметчы взвод командиры Әбрәл Җәләлиев һәлак була. Без аны Гәдрәдән калган чокырдан таптык. Бу вакыйга Кайбыш районы өчен генә түгел, республика күләмендә дә зур әһәмияткә ия. Хәбәрсез югалганнарны эзләүчеләр өчен өмет бирде дип белдерде район башлыгы Альберт Рәхмәтуллин. Пулеметчы якташларын эзләп табу, алып кайту эшенә зур өлешен керткән кешеләргә Кайбыш районының 30 еллыгы медале тапшырылды. Налогы ягында батырларча һәлак булган герой дип саныйбыз, үзебезнең менә безнең районыбыздан чыккан шундый зур шәхесебезне бик шатланып күреп торабыз. Күп кенә халык келде ахыр юлга озатырга. Мин әйтер идем, менә эзләнүләр, күп еллар буе эзләнүләр алып барганнан соң бик зур рәхмәтлебез менә поисковикларыбызга. Хәбәрсез югалган солдат җәсәденә юлыккан эстабарлар аның кем икәнен медальонда сакланган язма ярдәмендә ачыклаган. Шулай ук башка шәхси әйберләре дә табылган. Туганнары аларны Кайбыш районының туган якны өйрәнү музеена тапшырды. Аның тагын шулай иттереп инде 4 ир туганы да, алар 5 ир туган булалар бит инде, бөтенесе дә сугышка китәләр. Алла абыйсы Салахетдин абый Фин сугышында һәлак була. Менә берсе генә 5 ир туган арасыннан исән-сау әйләнеп кайта, ул безнең әти инде. Ул
Әти аның інісі була инде. Ике бәләкәй інісі Акрам абый белән Нуртин абый. Нуртин абый Эстонияда 44 елда һәлак була. Тоже бик яшьли, 21 генә яшь була. Акрам абый хәбәрсез югала. Тагын бер солдат хәбәрсез югалганнар исемлегеннән сызылды. Без тыныч тормышта яшәсен өчен ватанын саклап сугышкан батыр пулеметче Әбрар Җәләлиев каберенә чәчәкләр дә китереп була. Алия Галиуллина, Искәндәр Гамалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казанда Россия геройы Камил Салихов истәлегенә көнчыгышның КБУДО көрәше буенча бөтен Россия турниры тәмамланды. Росгвардиянең Татарстандагы отряды сугышчысы Чечняда махсус операция вакытында 21 ел элек һәлак булган иде. Ярышларны ябу тантанасына геройның әнисен чакырдылар. Спортчыларны Росгвардия идарәсе, Республика спорт министрлыгы, Россия көрәш берлеге вәкилләре сәламләде. Ярышларда илнең төрле төбәкләреннән 5 яшьтән өлкәнрәк берничә яшь һәм авырлык категорияләрендә берничә йөз спортчы катнашты. Бу спорт төре безгә Япониядән кергән. КБУДО борынгы хәрби юл дигәнне аңлата. Үз-үзеңне саклау өчен бер яки берничә кораллы көндәшкә төрле корал ярдәмендә яки аннан башка ничек каршы торырга кирәклеген өйрәтә. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез алдагы минутларда. Республиканың иң оста яшь комбайнчыларын билгеләделәр. Кукмарада хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсына йомгак ясалды. Чиста су республика программасы гамәлдә. Буа районының Буйырган авылында яңа су үткәргеч төзиләр. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез. Хәзер республиканың иң яхшы яшь комбайнчылары турында. Хезмәт кешесен данлыйбыз дигән республика конкурсына йомгак ясалды. Конкурсны безнең телерадиокомпания, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук Казан дәүләт аграр университеты белән берлектә уздырды. Җиңүчеләрне ачыклап исемнәрен игълан итү өчен Кукмара аграр көллиятенә җыелдылар. Тулырак киләсе репортажда. Җәй буена кырларда йөзләгән яшь комбайнчы, механизатор, тракторчы, шофер эшләде. Җир сөрүдә, чәчүдә фидакар хезмәтләрен куйдылар. Барысы да табыннар муллыгы хакына. Безнең телерадиокомпанияның иҗат төркемнәре гадәттәгечә урыннарга барып, алдынгыларның көн-төн дәвам иткән тынгысыз хезмәтен яктыртып бардылар. Те люди, которые заслуживают внимания, почета, они не любят быть в центре внимания. Я думаю, что такой конкурс еще один стимул для них и еще один повод рассказать о том, как значим их труд. Игенчеләр уңышлы җыеп алганнан соң да тынычланып калмады. Бөтен республикага үз белемнәрен, осталыкларын күрсәтергә алынды. Нурлат сөте хуҗалыгыннан Илнас Әюпов ел сайын үткәрелә торган хезмәт кешесенә дан конкурсында катнашу өчен Кукмара районына 300 чакрымнан артык юл узып килгән. Эше мактауга бик лаек. Быелгы гаять уңайсыз коры һава шартлары игенчене кат-кат сынады. Һөнәри осталыкларын эшкә җигеп, кыенлыклар алдында югалып калмыйча, үз дигәннәренә ирешергә омтылучыларга бәхет елмайды. Технология төгәл үтәлгән хуҗалыкларда мул уңыш җыйнап алынды. Конкурсантларны Кукмара аграр көллиятендә кабул иттеләр. Яшьләр хәзер авыл хуҗалыгы эшеннән читкә китә дип әйтеп булмый. Чөнки менә без 50-дән артык укучы һәр елны укытабыз бу юнәлештә. Шуларның күбесе дип әйтергә кирәк. Авыл хуҗалыгында кала 4 мастерской ачтык яңаны. Ул инде әйтик авыл хуҗалыгы машиналары эксплуатациясе буенча, агрономия, әйтәбез шәһәр фермеры, сити фермерство дип әйтәләр, һәм бакчачылык буенча, садоводство. Шуңа күрә авылда калып, бүгенге көндә колледжда авыл хуҗалыгы юнәлешендә укый торган студентларның мөмкинлекләре күп. Ачылу тантанасында яшь игенчеләр үзара аралашты, эксперт комиссиясенең ярышлар кагыйдәләре белән танышты. Башта катаулы теоретик сорауларга җаваплар бирделәр. Ургыштың киңлеге күпме, ашык җыю усуллары, төрле һава шартларында комбайнның тизлеге нинди, практик күнегүләр дә җиңелләрдән түгел иде. Жюри әгъзалары конкурсантлардан ватык комбайнның җитешсезлекләрен таптырып, көйләтеп карады. Вакыт та исәпкә алынды. Установку ножа и регулировки режущего аппарата. Елдан ел комбайнерларның, яшь комбайнерларның осталыклары
артканын күрәбез. Аннан соң бу конкурс хәзер инде бик популярлашты. Яшьләр арасында бик шатбыз. Анда шушы комбайнерлар арасында без студентларында күп хәзер катнашалар. Аграр университетының безнең колледжларда укучылар, техникумнарда укучылар шушы конкурска киләләр. Елдан ел конкурсның дәрәҗәсе, аның популярлыгы арта бара дип әйттем инде мин. Шуңа күрә безнең быел бу конкурска 70-тән артык экипаж bütün rayonlardan заявка биргәннәр иде. Менә шулардан без 15 иң зур кырларда күрсәткән суктырып алган ашлык күләме буенча 15 экипажны сайлап алып, менә монда Кукмара җирлегенә чакырдык. Катнашучылар конкурсның икенче көнен көтеп алды. Барлык биремнәрдә артта калды. Лаеклы бүләкләрне алу вакыты җитте. Эстраданың популяр башкаручылары аларга көч-куәт биреп торды. Катнашучыларны рекордлы ашлык суктыручы, иң зур эш стажы, иң яхшы теоретик белемле, иң яхшы күнекмәләр остасы номинацияләрендә бүләкләделәр. Бер генә конкурсант та бүләксез калмады. Конкурсантларга өстәмә баллар җыеп, аграр университетка укырга керү мөмкинлеге бирелде. Есть поговорка: хлеб не тот, который в поле, а тот, который в амбаре. Кырдагысы түгел, амбардагысы ашлык ди халык. Быел кырлык булу сәбәпле уңыш узган елга караганда азрак. Барлык агротехник чаралар җиренә җиткереп үткәрелде. Урып җыюны югалтуларсыз оештыруда, урып җыю компаниясын кыска вакыт эчендә төгәлләүдә яшь компанияләр да үзләреннән зур өлеш кертте. Жюри яшь белгечләрнең һөнәри дәрәҗәсен бәяләде. Балтач районыннан Булат Мәдәрисовның тырышлыгы 3нче урын белән бәяләнде. 2нче урында Кукмара районыннан Рашад Шакиров. Иң оста булып Таһир Габеддинов танылды. Казан аграр университетының 3нче курс студенты хезмәт кешесенә дан республика конкурсында 1нче урынны алды. Давно этого ждал. Җиңүне күптән көттем әлбәттә. Мин бу конкурста 2нче тапкыр катнаштым. Беренчесендә әле ярдәмче булып кына эшли идем. Ниһаять комбайнчы буларак катнаштым, үземнең белемнәрне, осталыкны күрсәтергә тырыштым. Быел республика кырларыннан 2,5 миллион тонна ашлык җыеп алынды. Яшьләр экипажлары да зур өлеш кертте. Игенчегә озаклап ял итәргә туры килми. Хәзер хуҗалыкларда яшелчә уңышын җыялар, тиздән техника ремонтлауга керешәләр. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы. Чиста су республика программасы гамәлдә. Буа районының Буйырган авылында яңа су үткәргеч төзиләр. Шуеннан ясалган иске гидросистеманың куллану вакыты ширек гасыр элек чыккан. Шуңа күрә авылны су белән тәэмин итү проблемасы актуаль. Быелгы коры җәйдә аны аеруча нык сиздиләр. Буйырган авылы урамнарында су үткәргеч чокырлар казыйлар. Иртәдән караңгы төнгә кадәр техника гөрелтүсе тынмый. Биредә Апас районыннан килгән төзүчеләр бригадасы эшли. Буйырган авылында су көтәбез. Бергә бу елны бетергә җыенабыз инде. Яңа су үткәргеч салоны Буйырган халкы түземсезлек белән көткән. Бигрәк тә югарыда урнашкан Күпер, Пушкин, Яшьләр урамнарында яшәүчеләргә кыен. Җирле ветеринария табибы Геннадий Логиновның әйтүенчә, өске урамнарда яшәүчеләр җәен ай ярым сусызлыктан интеккән. Басым җитмәү зур проблема иде. Су башчылары да кичкенә иде. Бер башчыда гына су торды, икенче башчыда су бетмәй тормады. Авылда иске су үткәргеч 1967 елда төзелгән. Аннан файдалану вакыты 25 елга исәпләнгән. Авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы буенча су белән тәэмин итү челтәрләрен яңарту турында карар кабул ителгән. 1 миллион сум акча республика бюджетыннан грант рәвешендә бирелгән. Завершено уже 50%. Барлык эшләрнең 50% төгәлләнде инде. Альтаир компаниясе 14 километр су үткәргеч салырга планлаштыра. Быел системаны тапшырырга кирәк. Авыл халкы су белән тәэмин итүнең яңа системасы кертелгәч, ниһаять су проблемасы бетәр дип өметләнә. Әлегә зур газаплар белән булса да, иске су үткәргечтән файдаланалар. Фанис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Татарстан матбугатында нинди четерекле мәсьәләләр күтәрелә? Бу хакта тулырак матбугат күзәтү сәхифәсе белән мин Назим Сәфәров. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатындагы язмаларны күзәтүне дәвам итәбез.
Жанға шым салатыған көңілсіз темаларға кірішкенше, әйдегіз алда бізні нендей күшкетесін білішейік. Алдағысын бір Аллах қына біле десек те, тұрмыш сынамышлары білән ел фасылларының нешек келесін алдан фаразлаушы халық синоптикларына нектір шанасы келе. Шәһри Қазан газетасы бұйыл қыш нендей болуға деген сұрауға жауапны Арша районының Ашытбаш ауылында яшәүші халық синоптигі Рәис Шакуровтан айттырген. Ол кетірген барлық дәлелләрінде санап тұрмыша ғана шуны әйтергә була. Бұйылғы қыш ғадаттәгеләрінен айырылып тұрмастыр. Миләшнең быел ишелеп уңуы салкын кышка дип уйлауга да шарасы түгел икән. Иң дөрес күрсәткеч бал кортларының һәм су кындызларының кышка әзерлеге дигән үзедә умарта тотучы халык синоптигы. Кәрим Тюнчурин театрының иң өлкән һәм иң хөрмәтле халык артисты Нуретдин абый Нәҗмиевның юбилей уңаеннан язма бирми калган татар басмасы юктыр. Шәһри Казанда артистның телен шишәргә тырышкан, кызык та гыйбрәтле дә әңгәмә килеп чыккан. Берәүнең дәше буш түгел дип уйлап куясың, аны укып чыкканнан соң. Қалаларда яшәүчеләр өчен QR-код дигән сүз бүген иң еш кулланыла торганнардан. Ансыз сине зур кибетләргә дә, кафе рестораннарга да, хәтта эшкә дә кертмәячәкләр. Бу уңайдан бер мәзәк тәйри социаль шелтәрләрдә. Ул QR-код дигәннәрен бүген байлар рестораннарга йөрер өчен, хәерчеләр эшкә йөрер өчен ясата. Ватан Татарстан газетасы әлеге темага тулы бер битен багышлаган. 2 елдан бирле безнең янәшәдә яшәүче замана зәхмәте, яңадан мәгълүмат белергә теләсәгез, бу язманы укып чыгарак киңәш итәр идем. Коронавирус безнең тормышыбызны үзгәртүен дәвам итә. Шул ук Ватан Татарстан газетасының сәяси күзәтүчесе Рәшит Фәтхрахманов әлеге шигырьнең халыкта эшлисе килмәү теләген кичәйтү турында яза. Россия җитәкчелеге әлеге Совет республикаларыннан бездә тәртип бозулары өчен илдән чыгарылган 300 мең мигрантны амнистияләгәнен ишеткәнсездер. Мигрант дип чит илләрдән безгә килеп эшләүчеләрне атыйлар. Бу хәбәр халыкта зур бәхәсләрдә уятырга өлгерде инде. Янәсе, үзебездә күпме кеше таба алмаганда, читтән безнең кебек үк сүгенә, эшә һәм тәртип боза торган шул кадәр кешене кертеп тутыралар. Баксаң, чарасызлыктан икән бу. Чөнки аена 40-50 мең сумга тавык карарга ризалашмыйлар безнең кешеләр. Мәскәүләр күпчен барып чыккан. 120 меңлек хезмәт хакына ни палас тартырга, ни тәрәзә пыяласы куярга, ни төзелештә эшләргә риза түгелләр ди. Мигрантлар риза. Язма автор Россияләрнең бүгенге белән генә яшәргә күнегүләре турында борчылып яза. Мондый шигырьдән Ходай үзе сакласын. Замана фәтләреннән туйган кешеләргә Сөембикәр журналын укырга киңәш итәр идем. Андагы сыкланырлык гаиләләр, тормыштан тәм табып яшәүче айрым кешеләр, авырлыкларында кешечә уздыра белүче кешеле шәхесләр турындагы язмалар теләсә кемдә өмет уятырлык. Шундый ихлас язмаларның берсе Татарстанның атказан артисты Нурзәдәнең гаиләсе турында ачыктан-ачык итеп язылган бу мәхәббәт рисемлесе. Кызыл өчен түгел, тормыштан гыйбрәтләр алу өчен укырга кирәк мондый материалларны. Дәүләтле халыклар зур шәһәр мәйданнарында атка һәйкәл куя. Алар я бронзадан, я мәрмәрдән, я чуеннан биек постамент кабыстырыла. Бу дөньяда яшәүне рәхмәтле милләт атка һәйкәл куеп үз-үзен санлавын раслый шулай. Әмма без хәтта Казан ханлыгы нигезләгән Улы Мөхәммәдкә дә атлы һәйкәл куя алмадык дип язган шушарада гомер бәйрәмен билгеләп үткән халык язучысы Марсель Галиев. Аның гадәттәгечә тыгыз, фикере ярылып яткан тормыш кагыйдәләрен укырга тырышыгыз. Аларның һәр кайсында зур фәлсәфә, тормыш фәлсәфәсе ярылып ята. Тормышка фәлсәфи күзлектән карамасаң, бу дөньяда бер көндә рәхәт яши алмассың дигән фикерне күз уңында тотып яшәсәгә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Шығарылышның төп темасына әйләнеп кайтыйк. Исегезгә төшерәбез кичке 6-нчы яртыда Чаллы шәһәренең Татарстан урамындагы торак панель йорты өлешчә җимерелде. Башлангыч версия буенча газ шартлаган. Шуның нәтиҗәсендә яраланган 22 яшьлек кыз хастаханәдә үлде. Фаҗигадә 4 фатир җимерелде, тагын икесенең диварлары ярылган. Зыян күргән фатирларда яшәүчеләр кунакханәләргә урнаштырылды. Калганнарга гадәттән тыш хәлләр комиссиясе карары буенча фатирларга кайтырга рөхсәт ителде. Бүген коткаручылар шартлаудан зарарланган фатирларны чистартуны дәвам итәчәк. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.